Хайырлы кеш, хөрмәтле телевизор караучылар, сіз күн темасы тапшыруын карыйсыз. Бүген аны мин, Гөлия Нигъматуллина алып барам. Бездә кунакта Аксакаллар шурасы рәисе Васил Камалов. Васил Галиевич, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне студияда күрүебезгә без бик шат. Белгәнебезчә, Аксакаллар шурасын сез инде 1 ел җитәклисез. Коллектив арасында сез иң яше, менә шундый абруйлы һәм җаваплы эшкә алынырга курыкмадыгызмы? Курыктым, билмичә дә калдым. Чөнки алар мине яшерен тавыш белән сайлап куйдылар. Ә инде менә шул 1 ел дәвамында башкарылган эшләргә килсәк, нинди эшләр алар? 1 ел дәвамында күп эшләр эшләдек. Ни өчен дисәгез, мин инде рәис булганчы да Аксакаллар шурасында йөри идем. Һәм кайбер эшләргә үзем җаваплы идем. Мәктәпләргә йөри идем, китапханәләргә йөри идем, балалар бакчасына йөри идем. Менә шулай итеп, аннан соң инде менә рәис булганнан соң барысы өчен дә җаваплы булып калдым. Оештырырга туры килә инде, күбрәк йөгерергә туры килә. Аннан соң шуны әйтәсем килә, Аксакаллар шурасы бит ул безнең шәһәребездә җәмгыять буенча беренче булып оешкан оешма. Безгә менә үткән ел 20 яшь тулды. Безнең юбилей елы булды үткән ел. Менә инде быел безгә 21 ел тула оешканыбызга. Җәмгыятьтә андый оешмалар бары 2. Берсе аның Казанда, алар әле яшәрәк безгә караганда, менә инде үзебезнең Түбән Камада ул беренче оешкан юридик зат булып санала торган оешма. Димәк, республикада 2 оешма Аксакаллар шурасы. Республикада Аксакаллар шуралары күп, но юридик затлы саналганнары 2. Алар белән элемтәдә торасызмы сез? Аралашасызмы, тәҗрибә уртаклашасыз? Без элемтәдә торабыз. Без җәмгыять Аксакаллар шурасы белән якын элемтәдә. Без башка районнарга да чыгып йөрибез. Ни өчен дисәгез, алар бездән йөренәләр күбәйбергә. Менә шуның өчен алар безне чакыралар, без очрашып торабыз. Менә үткән ел эчендә безнең очрашулар 4-5 тапкыр булгандыр, наверное. Башка районнарга чыгып йөрдек без. Без Әлмәт районында булдык, Зәй районында булдык. Аннан соң без Бөгелмә районында һәм Сорман районында да булдык без. Инде менә сентябрь, үткән сентябрьдә безне президент аппарат департаментына чакырдылар. Анда киңәшмә үткәрделәр инде. Бездән ничектер сораштылар. Анда башкалар да булар, бездән башкалар да булар. Менә шунда үзебезнең эшләребез белән аралаштык. Аларга белгән әйберләрне өйрәтергә әйттек инде. Өйрәттек, әйттек. Районыбыз авылларында Аксакаллар шурасы вәкилләре бармы, яисә шәһәрдә генәме? Бар. Безнең Түбән Кама районында Аксакаллар оешмасы бүтән авылларына җитәкли инде менә. Бүтән авылларда да бар. Авылларда безнең бүгенге көндә 14 аксакалыбыз бар. Авылларны мин санап та китәләм кирәк булса. Шәһәребездә бүгенге көндә 19 аксакал санала һәм 1 аксакалыбыз кандидат булып әле йөри. Әле вакытын үтмичә. Әле үзен күрсәткәннән соң без аны аксакал итеп алабыз. Менә кандидат дисез, Аксакаллар шурасы әгъзасы, вәкиле булыр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк, ничек сайлап аласыз? Аксакаллар шурасы әгъза булып була 60 яшьтән тутырган кешеләр инде менә. Күбрәге без инде без эшләмибез лайыклы ялда. Менә Аксакаллар арасында шундый лайыклы үзләре күрсәткән кешеләр бик күбәйме. Мин аларны санап китсәм, безнең арада алдыңгы төзүчеләр бар, атказанга төзүчеләр бар. Аннан соң безнең
икътисадчылар бар, менә икътисад эшендә эшләгән кешеләр, алдынгы врачлар бар, берничә врач безнең бар. Аннан соң химиклар бар, шинчылар бар. Менә алар барысы да кайчандыр үзләрен бик яхшы итеп күрсәткәннәр хезмәттә. Аларның бүләкләре дә бар, медальләре, орденнары да бар. Һәм менә миңа иң ошаган инде аларның менә исемнәре бар. Безнең арабызда фәннәр кандидаты да бар менә. Алар менә шушы җыйган багажны эш дәверендә, хезмәт дәверендә кимгәдер бирергә тиеш бит инде. Алар кул кушып утырмыйлар менә. Өйрәтәләр, күрсәтәләр, киңәш бирәләр. Устав буенча без киңәш бирәбез инде күбрәк. Уставыбыз безнең менә беренче тапкыр 2003 елда чыккан инде менә ул безнең уставыбыз. Менә шундый устав. Вот. Аннан соң 2014 елда кабат икенче тапкыр чыккан үзгәртелеп, менә шушы устав буенча без эшлибез инде. Устав буенча гына түгел, менә чакырган җиргә барабыз, тигезенә булышабыз, мусына булышабыз. Минем уйлавымча, мин килгәнче үк инде рәис булып эшләгәнче үк Аксакаллар шурасының абруе бик көчле булган. Менә мин шундый теләгем, аның абруен төшермәскә хәзер. Шуның өчен мин күбрәк йөримдер, наверное, башкаларга караганда. Безнең бит Аксакаллар арасында бераз өлкән кешеләр дә бар инде, алар авырып та алалар кайгы вакытта. Ни өчен мине иң яшь кеше буларак рәис итеп сайлаганнардыр инде. Бәлки мин әле сәламәтлегем Аллага шөкер, күбрәк йөрсәм дә мин алҗамыйм, тигендә дә җитшәм, монда да җитшәм, бәлки шуңадыр. Мин уйламыйм инде менә мин иң араларында теге акыллы аксакал дип. Юк. Безнең бик акыллы аксакалларыбыз бар. Мин аларны санап китермәм әле менә үзебезнең сөйләшү дәверендә. Менә үзегез әйткәнчә, Аксакаллар шурасына олыгайган пенсия яшендәге өлкәннәрне генә кабул итәбез дип. Кайбер кешеләр лаеклы ялга чыккач, я бакча тормышы белән кызыксына, яисә башка мәшәкатьләр. Менә сезнең өлкәннәр, алар җәмәгать тормышында актив, ничек көч табасыз, каян энергия аласыз, каян идеялар аласыз? Менә Аксакалларның күбесе мин уйлавымча минем шикелле килгән кебек тоела. Лаеклы ялга чыккачтан кешеләр әйме күпмедер вакыт әле ял итеп алалар. Аннан соң аларга кешеләр белән аралашу хисе килә башлый инде. Теләк туа шундый. Менә минем үземдә шулай булды. Мине чакыра башладылар шул уку йортларына, ветеран буларак инде. Мин алар алдында үземнең теге дәверемне сөйләдем инде. Оннан әкренәп кенә инде менә шулай итеп башка төрле библиотекаларга чакыра башладылар инде. Менә шулай итеп кирип китәләр дип уйлыйм мин Аксакаллар. Чөнки багаж, җыелган багаж эш дәверендә, хезмәт дәверендә бик күп, аларны каядыр кимгәдер бирәсе килә, файда булып калсын дип. Менә шулай итеп җыелганнардыр дип уйлыйм мин башка Аксакаллар 20 ел дәверендә. Аксакалларга инде менә әйтеп киткәнемчә 60 яшьтән өлкәнрәкләрне алабыз инде, мине шулай иттеләр. Инде рәис итеп или башка төрле шундый сайлана торган дәрәҗәләргә инде 65 яшьтән соң гына инде алалар устав буенча. Менә миңа инде 65 яшь тулды. 65 яшь тулуга менә шул дәрәҗәгә мине күтәреп куйдылар инде. Рәхмәт аларга, мин аларның ышанычларын якларга тырышам инде. Яшьләргә, яшь буынга әйтер сүзләрегез ничек, өлкән буын һәм төпле фикерле кеше буларак, тәҗрибәле тормыш үткән кеше буларак? Яшь буынга безнең устав буенча язылган шундый сүзләр бар инде. Без аларны ватанны яратырга, халыкны яратырга, сәламәт образ белән яшәргә, шундый менә фикерләр әйтергә тиеш инде. Без шуны әйтәбез дә инде, шуны сөйлибез дә инде. Аннан соң бит теге әйтеп кенә ул барып җитми, аны күрсәтергә дә кирәк. Менә үткән ел без Аксакаллар җыелып, үзебез менә
яшьләргә күрсәттек инде, ничек иттереп бозлы суда коенырга була, ничек иттереп 2 чакрым суда йөзәргә була. Менә 19-20 июльдә булды инде менә монысы соңгысы. Вот шундый чаңгыда йөрергә ничек була, менә шушы 60 яшьтә, 65 яшьтә дә әле теге коньки ысулы белән даже йөриләр кайбер касакаларыбыз безнең классик буенча гына түгел. Вот шулай иттереп менә аннан соң безнең менә аксакалар арасында бит инде укытучыларыбыз да бар, аннан соң безнең бар музыкантларыбыз да бар инде, язучыларыбыз да бар. Менә шулар бөтенесе бит инде барыбер да күренә. Анда менә чыгыш ясаган чакта бит инде уйнап та күрсәтәләр, музыка инструментларында, үзләренең чыгарган китапларында күрсәтәләр. Төзүчеләр инде менә шуларны төзүдек, менә шулай итеп төзүдек, шулай итеп чыктык, менә шушындый авыр вакытларда дип сөйлиләр инде менә. Алар документалында күренә, фотографияләрдә күренә. Менә шулай итеп без үзебезнең фикеребезне җиткерергә тырышабыз инде. Хәзер оешмада ничә кеше? Хәзер оешмада әйткәнемчә 34 кеше авыллар белән инде менә үзебезнең авылларыбыз дагы аксакалар белән. Шәһәрдә 19 әгъза, бер кандидат, авылларда алар барысы да әгъзалар. Шурага килүчеләр бармы? Менә шурага менә шушы ел дәверендә 3 кеше килде, без аның икесен инде әгъза итеп кабул иттек, берсәле кандидат булып йөри һаманда. Һәм әле менә кичә генә тагын бер яңа әгъза килде безгә. Килүчеләр бар, теләүчеләр бар, эшләүчеләр бар, үзләренең теге опытларын дип әйтим инде, тәҗрибәләрен калдырырга теләүчеләр бар. Бәлкем телевизор караучылар арасында шундый кешеләр булыр, кем кая барырга, кайда мөрәҗәгать итәргә киңәш бирсәгез иде. Андый кешеләр булса, рәхим итегез. Безнең җыелыш урыны 50 ел Октябрь урамында 3 А адресы буенча мәдрәсә бинасында. Анда инде безнең кайсы бүлмәдә утырганыбызны беләләр, вакытта әйтерләр, күрсәтерләр. Рәхим итегез, килегез. Әгәр инде менә шундый теләк туса, телевизор казаучыларыбыз, хөрмәтле. Васил Галиевич, студияга килүегез һәм үзегезнең эшчәнлегегез белән уртаклашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без сезгә эшегездә күркәм эшләр теләп калабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Рәхмәт. Теләкләрегез өчен. Исегезгә төшерәм, сез көн темасы тапшыруын карадыгыз. Бүген аны мин Гөлия Нигъмәтуллина алып бардым. Студияда кунакта Аксакаллар шурасы рәисе Васил Камалов булды. Киләсе очрашуларга кадәр.